Күбәк авылында яшәүче Камаловлар гаиләсе елның елында капкалларын, корсыннары төрле утлар белән бизиләр. Йортларыннан көндез үк җимелдәгән утлар кич җиткәч аеруча серлелек биреп сирпи. Койма башларына утыртылган кечкенә чыршылар дисеңме, тәрәзәләрдәге кар бизәкләре булсынмы, өйнең ишеге, буеннан буена дивары гирляндалар белән балкый. Кыш җитсә безнең менә шулай сихри утларга күмелә инде. Корсыннар ясыйбыз капка төбенә инде, аның үзе бер казак инде. Шул балалар күңелле булсын дип инде. 89 елны беренче тапкыр корсын ясаган капка төбенә. Хәзер ел саен менә шулай ясый инде. Мин үзем әле һаманда бала итеп хис итәм. Үзем әни булсам да һаманда әниләрнең бизәгәннәрен шундый бик шат итеп көтәм. Киләсе яңа елларны бергә генә каршы алырга, Алла бирсә исән сагына булып, шулай да ел саен шулай итеп балаларны шатландырып, авылдагы кешеләрне шатландырып, киләчәктә шулай итеп бизәп. Октябрь авылында да булдык. Бер райондашыбызның капка алдында җигүле боланнар, кыш бабай һәм кар кызы конструкциялары ясап куелган. Икенче бер урамда гомер итүче Шакирьяновларның капка алды зур бер бәйрәм мәйданы кебек. Мондагы төрле сыннарны Мөхтәр абыйның 11нче сыйныфта укучы кызы Олина ясаган. Her tağın yoksa yaşakmamda uğuz yasayım degeni. Degende. Sol 2021 yıl dip adam dedi olay. Уңган булган райондашларыбызның тагын берсе Вәрешбаш авылыннан Тахир Зарипов. Мөслим Симәк юлында Вәрешбаш буасында Тахир абый яңа ел белән дип язып куйган. Һәр хәрефе 4 метр озынлыкта аның. Bu anı 1-2 yıl hatırla verdim. Nişik bulsa da metem yoldagi kişilerge yoxşılıq birenişik işler bulmasın mıken dip. Hem şuşu uy kelip düştü mena yaڭa il aldından metem Rusça tügül Tatarlar yaşayız biz. Яңа ел белән дип язырга күңелемә төште. Үзебезнең авыл кешесе бик матур итеп ясап киткән. Бер көнне үзебезнең якка Исәнсов ягына барганда шаккаткан күреп, кем ясаган микән дип группага язып, аннан соң Тахир абый диделәр. Тахир абыйның уңганлыгына сокланып, һәркем бу аяныннан елмаеп үтеп китә. Яңа елда мөгъҗизалар көткән күңел арабызда булган уңганнарның эшенә сөенә. Елларыбыз имин булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.